إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. Aziz kardeşlerim, bu minberden әлбәттә Аллаһ турында сөйләнергә тиеш. Аның илчесе турында вәгазьләр булырга тиеш. Кешеләр иманга һәм дингә өндәлергә тиеш, ләкин бүгенге шушы гает хөтбәсенең икенчесендә бераз гына истисна, исключение ясап, инде сезнең рөхсәт белән берничә сүз үзем турында әйтәсем килә. Хәерче үзен мактар дигән кебек, ләкин мактыйсым килми. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән, Аллаһның тәкъдире белән моннан 12 ел элек, 2005 елның июнь аенда Аллаһ Тәгалә шушында сезнең хозурыгызга, шушы күркәм шәһәргә имам булып килергә, әлхәмдүлилләһ, насыйп итте. Әлхәмдүлилләһ. Җәмәгать, Аллаһны алдап булмый. Аллаһ шаһид, мин бу шәһәргә килмәс өчен бик каты тырыштым. Бик каты тырыштым. Валлахи дип әйтәм, теге татарда әйтәләр бит, бер граммда бу шәһәргә киләсем килмәде. Дөресен әйтәм сезгә. Һәм җәмәгать, иң элек шушында имам мөхтәсиб булган, Аллаһның рәхмәте яусын, бу шәһәр өчен бик күп хезмәт кылган, без аны бераз гына онытып җибәрәбез догаларыбызда. Рамил хәзрәт Юныс иң беренче менә Сәйдәкбәр хәзрәт китте әле. Әйдә кил әле аның урынына миңа урынбасар итеп диде. Мин инде 100 төрле сәбәп табып, хәзрәт, мин инде Сарман егете, мин инде менә шушында үземдә инде шушында яшәргә язсын дип 100 сәбәп табып инде баш тарттым. Ләкин күпме кодалап карады булмады. Ләкин аннары соң Рамил хәзрәт бу шәһәргә имам итеп чакырды. Мөхтәрәм җәмәгать, 3-4 сәгать утырдык. Ә ул бит вагазны яхшы сөйли. 3-4 сәгать мин аңа бирешмәскә тырыштым, ләкин бөтен сүзләре беткәч, ул үзенең соңгы коралын чыгарды. Йосыф ди, менә Аллаһ хакы өчен сорыйм, кил әле ди. Һәм Түбән Камада имам була әле ди. Аллаһ хакы өчен сораганнан соң монда каршы килеп булмады. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең һәрберсендә әмре. Һәм җәмәгать бу шәһәргә күчеп килү дә җиңел булмады. Әлхәмдүлилләһ, 12 елда мунча ташының бик кызган вакытлары булды, ләкин Аллаһ шаһид, мин бер кайчан да бу шәһәргә килгәнгә үкенмәдем. Һәм минем Сарманнан киткәндә иң зур курыкканым нәрсә иде? Мин Сармандагы мәхәлләне, ничек инде минем андагы дусларымны, андагы бабайларымны, әбиләремне ниндидер каядыр Түбән Камада, ниндидер бабайлар, әбиләр ничек алыштырыр инде дип мин кайгырдым. Йокым качты. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу мәхәлләгә килгәч, шушы кадәр бабайлар бирде. Шушы кадәр әбиләр бирде. Шушы кадәр дуслар бирде. Кайвакыт мин уйлыйм, бу шәһәргә Аллаһ мине китермәгән булса, минем шушы кадәр дусларым, шушы кадәр якын кешеләрем, мин аларны белмәс идем, күрмәс идем. Шуңа күрә мин мең-мең шөкерләр итәм Аллаһка. Аллаһ мине шушында сезнең хозурыгызга китергәнгә. Һәм җәмәгать, вәликулли уммәтин әҗәл дигән кебек, һәр халыкның үз вакыты җитә. Шуңа күрә күрәсең инде Аллаһның әмредер. Шушы гаетне үткәргәннән соң инде ул Аллаһның әмре инде Казан шәһәренә күчергә туры килә. Һәм монда да җәмәгать, Аллаһ шаһид, бер теләгем дә юк. Бер теләгем дә юк. Ләкин җәмәгать, өметләнәм, өметләнәм Аллаһ Тәгалә инде мондагы булган бабайларымны, әбиләремне, мөселман кардәшләремне алыштырмаса да, ләкин алар янына тагын яхшы бабайлар, әбиләр һәм кардәшләрне бирер дип. Мөхтәрәм җәмәгать, бүген дә анда барасы килмәүнең сәбәбе ике. Беренчедән, гаиләдән аерылу ул һәрвакыт авыр. Ә без монда җәмәгать эшкә йөрмибез. Әйтәләр бит, та работа, а это жизнь ди рекламада. Шуның кебек без монда бер гаилә булып яшибез. Шуңа күрә гаиләдән аерылу сине әллә кем итеп куйсалар да, ул җиңел түгел. Бу беренче сәбәп. Икенче сәбәп, җәмәгать, ни өчен барасы килми? Чөнки бер кайчанда дәрәҗәне, эшне безнең динебез сорап алырга кушмый. Бер кеше килде, я Расулалла, диде, Пәйгамбәребез бит инде халифә, ил башлыгы, президент кебек һәм президентның булды губернаторлары. Сириядә, Египетта, башка җирдә соңыннан күбәйде. Бер кеше килеп әйтте, "Я Расулалла, мине Сириягә куй әле", ди, әмир итеп ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, "Мин бер кайчанда миннән власть сорап килгән кешегә власть бирмим", диде. Чөнки кем ди дәрәҗәне ашкынып ала ди сорап, Аллаһ аны ди бер ялгызы калдырачак ди, ярдәмсез ди. Ә кемгә ул дәрәҗәне мәҗбүри тагалар, ул аны теләми, түбәнчелеге белән, оялуы белән Аллаһ аңа ярдәмен бирәчәк ди. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһның әмере инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, кайда гына эшләсәк тә, кая гына булсак та, нинди генә эштә эшләсәк тә, җәмәгать, без сине муллалыктан куабыз дип күп әйттеләр, ә мин аларга гел әйттем, кеше булыр өчен мулла булу шарт түгел. Шулай бит? Шуңа күрә җәмәгать мөселман булырга кирәк, иманлы булырга кирәк, кеше булырга кирәк. Шуңа күрә җәмәгать инде берничә нәсихәт кенә бирәсем килә. Беренчесе җәмәгать бердәмлекне саклагыз. Җәмәгатьтә, мәхәллектә, мәхәлләдә бердәмлекне булдыру авыр. Аны булдырганнан соң саклау авыр, чөнки бердәмлектә көч, бердәмлектә җәмәгать бәрәкәт бар. Әгәр дә без бердәм булсак, тату булсак, әлхәмдүлилләһ, без һәрвакыт көчле һәм куәтле булабыз. Шуңа күрә җәмәгать иң беренче яшьләргә мөрәҗәгать итәм. Кайвакыт яшьләр безнең күбрәк хәдисләр беләләр. Чөнки ул яшь кеше. Күбрәк аятлар беләләр. Һәм үзләрен кайвакыт бабайлардан, әбиләрдән акыллырак дип күрәләр. Җәмәгать, күпме генә хәдис белсәң дә, кайвакыт кулны намазда ничек куярга дөресрәген бәлки син белсәң дә бабайга карый. Ул синең өчен өлкән кеше. Ул синең әтиеңнән зур. Ул синең бабаң кебек. Шуңа күрә күпме генә акыллы булсаң да, син аның каршында түбәнчелек белән сөйләш. Син аңа юл куя бел, чөнки сөекле пәйгамбәребез чал чәчне хөрмәтләмәгән, ул бездән түгел, диде. Шуңа күрә мәхәлләдә һәрвакыт бабайлар булды. Кайбер яшьләр әле кичә килдегез мәчеткә, артыгызны юырга өйрәнеп, ә монда бабайлар егермешәр ел намаз укыйлар. Шуңа күрә аларның кадер-хөрмәтен кайвакыт онытып җибәрәсез, җәмәгать. Юлыңнан аркылыга бабай чыгып бара икән, бабай туктап сиңа юл бирмәсен. Син тукта һәм юл бир. Һәм малаеңа да шуны өйрәт. Менә мин карап торам, без бабайлар белән чыгып киләбез, бер сабый бала үтеп бара, бабайлар бөтенебез туктап аңа юл бир. Ул күрми безне. Менә алай булырга тиеш түгел. Өлкәннәрне хөрмәт итәргә өйрәнә. Бу безнең мөслимәләребезгә дә кагыла. Һәм җәмәгать өлкән буынга да шул. Кайвакыт яшь кешенең кайвакыт үзен үзе тота белмәве, бәлки әле әдәпкә килеп җитмәве күңелегезгә ошамаса да. Җәмәгать, әле бит күбегезнең балалар, оныклар бөтенләй мәчеткә йөрмиләр. Алар бит урамда сыра эчеп йөрмиләр. Пиво эчеп йөрмиләр. Зина кылып йөрмиләр, килгәннәр мәчеткә. Шуңа күрә үзегезнең үрнәгегез белән яшь буынны тәрбияләгез. Әгәр дә без безнең бабайларыбыз, өлкән әбиләребез диндарлыкта яшьләргә үрнәк булмаса, алар кемнән үрнәк алырга тиеш? Шуңа күрә җәмәгать яшьләрне дә аңлый белегез. Һәм менә бу безнең мәхәлләдә булган аңлашуны һәрвакыт саклагыз, җәмәгать. Шулай ук җәмәгать икенче нәсихәт мәхәлләне саклагыз. Мәчет салу авыр. Беләбез без аны, бергә салдык, шулай бит. Ләкин ул мәчетнең мәхәлләсен төзү тагын да авыр. Менә урыслар әйтәләр бит, костяк. Шушы мәчет өчен кайгырып йөргән, шушы мәчетне саклап торган, кадерләп торган кешеләрне туплау менә бу гаиләне бик авыр. Һәм ул безнең бу мәчеттә бар. Менә Нур мәчетен ачтык. Ничә ел инде укыйбыз? Әлхәмдүлилләһ, әкрен генә анда да мәхәллә күренә башлады. Күренә генә башлады. Әле юк әле ул. Ләкин ул булырга тиеш һәм булачак. Һәм менә мондагы мәхәлләне карагыз, җәмәгать. Имам тора дагын, җәмәгать, миңа 1 миллион акча кирәк иде. Ничә тапкыр чыктым? Йөземә дә төкермәдегез. Җәмәгать, үтермәгез, бирегез 1 миллион дидем. Ничә тапкыр чыктым? Үземә түгел, әлбәттә. Мәчетнең түбәсен ябырга кирәк, коймасын тотырга. Җыйдыгыз да бирдегез 1 миллион. Аллаһ разый булсын. Ничә миллион акча җыйдык. Идәнне алыштырдык яңа гына. 1 миллион җыегыз әле дип сораган идем, миллион ярым җыеп бирдегез. Әй, әлхәмдүлилләһ, хәзер тагын әле дәвам итәбез без ул эшне. Шуңа күрә бу мәхәллә бүтән җирдә юк. Моны саклагыз, җәмәгать. Шулай ук җәмәгать мәчетләребезне саклагыз. Мәчет. Менә һәркемгә үз өе кадерле. Бакчасы кадерле. Аллаһының өен үз өегездән күбрәк артык күрегез. Менә ул җәмәгать бу мәчетне без сакламасак, аны беркем дә сакламый. Шуңа күрә кулың белән бәдрәф ишеген тотканда да аны ватып ачма. Көчең күп беләм. Аны саклык белән ач. Чөнки ул бәдрәф ишеге булса да, ул кемнеке? Ул Аллаһныкы. Ул вакыф ишеге. Аяк киемеңне салганда да менә бу тупса, ул күр, ул Аллаһның йорты. Каядыр без ачуланабыз балаларны, велосипед белән газонда йөрмә, тегесен ватма, монысын ватма дип. Бәлки кемнеңдер күңеле төшәдер шуңа. Бу Аллаһ йорты, җәмәгать. Саклагыз бу йортны. Аның ишеген дә, тәрәзәсен дә, стенасын да, бөтен әйберсен. Чөнки бу безнең өстебезгә әманәт булып тора, җәмәгать. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, алдыбызда күп эшләр тора. Менә без сезнең белән башладык, чөнки 9 ел шәһәрнең көче 80 миллионга мәчет салынды. Аллаһ кабул итсен бирүчеләрдән. Бу мәчетебез бераз гына читтә калып килде. Шуңа күрә без сезнең белән мәчет, шушы мәчетебезне яңарта башладык. Алланың рәхмәте белән менә идәннәребез иншалла киләсе кышта җылы булачак, Алла бирсә. Иншалла Аллаһ насыйп итсен. Ләкин моның белән генә туктамыйк. Без сезнең белән әле менә моның түшәмен матурлап куярга тиешбез. Әле моның стеналарын яңартырга тиешбез. Бу мәчетебез ул Җәмигъ мәчете, соборная дип атала. Шуңа күрә ул бөтенесен җыеп торырга тиеш һәм ул урысча әйткәндә достойный булырга тиеш. Безнең алдыбызда ул эшләребез тора. Шулай ук безнең җәмәгать алдыбызда 35-36 микрорайоннарда яңа мәчет тора. Әлхәмдүлилләһ, шәһәр җитәкчелеге, район җитәкчелеге безнең белән бу эштә бер фикердә. Шуңа күрә Аллаһ насыйп итсә, без шушы җирләрне алып, бергәләп, бергәләп шушы мәчеткә нигез салып, без ул мәчетне дә, әлхәмдүлилләһ, торгызырга тиешбез. Шуңа күрә безнең эшләребез күп. Безнең дип әйтәм, чөнки без һәрвакыт бергә булырга тиеш. Һәм инде җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Аның әмере инде булгандыр, булдыклы якларда, булгандыр, булмаган якларда. Шуңа күрә менә шушы мәхәллә каршында мин инде кемнедер кимсеткән булсам, кемнедер рәнҗеткән булсам, кайвакыт кемнедер күреп бетермәгән булсам, аның бәлки күренергә теләгәндер, ләкин аны күреп бетермәгән булсам, кайвакыт күзләр дә тона бит инде ул монда. Аллаһ хакы өчен инде мине кичерә күрегез, гафу итегез һәм җәмәгать беркемгә дә мин дә ачу тотмыйм. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә разый булсын һәрберегездән. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, үтенечем сезгә шул догада булыгыз. Бер вакыт бик кызу вакытта, бик кызган вакытта, күңел дә төшкәндер инде, бер әби апабыз килде дә, ничек хәлләр, хәзрәт, ди. Әйтәм, әлхәмдүлилләһ, апа, бөтенесе дә яхшы, әйтәм. Ә ул белә бит инде, күз нәрсәдер әйткәндер инде. Шунда әйтә, хәзрәт, ди, мин сиңа бер әйбер әйтәм, ди. Син мине тыңла, ди, һәм күңелеңә шуны салып куй әле, ди. Хәзрәт, ди, менә кая гына барсаң да, ди, сез хәзрәтләр кая гына барсагыз да, ди. Кем белән генә сез бәрелешсәгез дә, нәрсә генә булса да, син бел, ди. Без әбиләрнең догасы сезнең артта тора, ди. Шуңа күрә борчылма, ди. Бөтенесе яхшы булачак, ди. Менә кайбер кешеләр миңа әйттеләр, кайбер укымышлы безнең кешеләр. Мулла, ул бит Йосыф ул әбиләр мулласы, бабайлар мулласы, ди. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать. Әбиләр мулласы булырга мин куанам, шатланам мин. Бабайлар мулласы булырга язсын. Әле бүген без бик күп эшләрне яшьләр белән түгел, әбиләр белән майтарабыз, бабайлар белән. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ разый булсын һәрберегездән дә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булыгыз. Аллаһ разый булсын шушы шәһәрдән, шушындагы җитәкчеләребездән. Чөнки, әлхәмдүлилләһ, инде җитәкчеләребез шунда үзләре булганда мактама диләр, ләкин җәмәгать мактауда түгел хикмәт. Әгәр дә шәһәр җитәкчелегенең мөнәсәбәте мәчеткә, мәхәлләгә начар булса, бер нәрсә дә эшләп булмый, җәмәгать. Бер нәрсә дә эшләп булмый. Шуңа күрә Алланың рәхмәте булсын шәһәр җитәкчебезгә. Әллә нинди кызу вакытларда да безнең өчен булды һәрвакыт. Хәзер дә безнең өчен. Хәзер дә, әлхәмдүлилләһ, бөтен нәрсәне киңәшләшеп эшлибез. Аллаһ Тәгалә инде шәһәр җитәкчебезгә, аның инде урысча әйткәндә командасына Аллаһ Тәгалә ныклык, бердәмлек биреп, киләчәктә дә шәһәребезне яхшыртып, тагын да матурлатып яшәргә насыйп булсын. Дога кылыгыз һәрвакытта да. Алланың рәхмәте яусын шәһәребездә күпме оешмаларның җитәкчеләренә. Кайчан гына барсаң да. Кайвакыт килеп терәлә, менә бер рәт кирпеч кала мәчеттә салып бетерергә. Юк акча, 100 мең акча кирәк. Барып та булмый кайберсенә. Чөнки Казанда нидә шалтыратасың, абый, Үтермә инде, 100 мең җибәр әле. Кая, җибәр счетыңны дип. Кайвакыт хат та сорамадылар, менә җибәреп тордылар. Алланың рәхмәте. Хәзер дә шулай. Шундый яхшы җитәкчеләребез бар. Үзебезнең татар кешеләре, мөселман кешеләре. Әлхәмдүлилләһ, бар шәһәребездә урыс җитәкчеләре. Кайвакыт берәр хат языйм инде, әйдә инде ярдәм кирәк дисәң, әй, кирәкми хатың да, хә, җибәрәм мин сиңа, машинасын җибәрәм, тегесен диләр. Менә шуңа күрә менә бу безнең шәһәрдәге бердәмлекне, татулыкны сакларга кирәк. Һәм инде бергәләп эшләгән безнең коллективка, хәзрәтләргә дә Алланың рәхмәте яусын. Һәм җәмәгать, минем инде зур үтенечем һәм бу минем тәкъдимем белән булды, чөнки шәһәр җитәкчелеге белән дә, муфти хәзрәт белән дә инде сөйләштек шушы нәрсә турында. Кем кала монда имам булып, мөхтәсиб булып кала дип, инде мин инде мөфтигә дә аны әйттем, ассызыклап, һәм инде шәһәр җитәкчелеге белән дә без килештек, һәм бабайлар белән дә сөйләштек, әбиләр белән дә сөйләштек. Инде менә монда имам булып һәм безнең шәһәребездә мөхтәсиб булып, шушы эшләрне ныгытып алып бару өчен мин инде үземнең ничә еллар бергә уң кул булып, әйе, иң беренче ярдәмчем булган Салих хәзрәтне тәкъдим иттем. Әйе, шуңа күрә җәмәгать кабул итегез. Җиңел булмас, әлбәттә, җиңел булмас аңа дагын, чөнки Аллаһ юлы беркайчан да җиңел булмады, ләкин иншалла кабул итеп аңа ярдәм итегез. Аңа ярдәм итегез, ярдәмче булыгыз. Әгәр дә хатасы булса, матур итеп, йөзенә төкермичә, кереп төзәтегез. Әлхәмдүлилләһ, менә безнең Габдулла бабаебыз бар иде, урыны җәннәттә булсын. Мин ул бабайны нәрсә өчен яраттым? Өч көн сәфәрдә йөреп мәчеткә килмәсәм, ул мине баскычта каршы ала иде. Хәзрәт, кая җөрдең дип әйтә ул миңа. Кая җөрдең син, хәзрәт? Мин сине ничә көн намазда күрмим инде, ди. Шундый бабайлар белән ничек бозыласың, җәмәгать? Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә инде Салих хәзрәтнең дә ярдәмчеләре булыгыз. Кырында, әлхәмдүлилләһ, яшь хәзрәтләребез бар. Әлхәмдүлилләһ, берсеннән берсе көчле, гыйлемле миннән күбрәк. Шуңа күрә мин аларга кайвакыт мишәт кенә әйтеп йөрим. Әйе. Шуңа күрә, иншалла, Аллаһ разый булсын, Аллаһ юлында хезмәт итәргә насыйп итсен. Һәм инде сүземне тәмамлыйм, бер дога кылып, тәкбир әйтеп, иншалла, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә яшәргә насыйп итсен.